Дәвам итәбез һәм экраннар алдына Масеевка авылында гомер кичерүче хөрмәтле якташыбыз Хисметдинова Нәҗия Сабир кызын чакырып алабыз. Бүген ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Матур гомер тантанасы белән ихластан аны Мәскәү шәһәреннән кызы Гөлназ, кияве Марат, оныклары Аделина һәм Амелия, Тольятти шәһәреннән кызы Гөлия, кияве Ринат, оныклары Алмаз һәм Илнур котлыйлар. Яраткан әниебез күп балалы гаиләдә 6нчы чәчкәләре булып дөньяга аваз сала. Мәктәпне тәмамлап авылда хезмәт итәргә тотына. Гомерлек яры әтиебез Рифат Мунир улы белән бергә матур гаилә корып, менә инде 37 ел татулыкта гомер кичерәләр. Әнкәй, котлау хатыбызның башында сиңа бу дөньяда иң олы зат, гомер бүләк иткәнең өчен рәхмәт әйтәсебез килә. Без бәхетле балачак күрдек. Өз башыбыз тулы, табыныбыздан ризык өзелмәде. Ни сораганнарыбызны, ни теләгәннәребезне әткәй белән үтәргә тырыштыгыз. Безнең яраткан әниебез хакында бик җылы сүзләр белән генә телгә алып сөйләп була. Гап-гади, киң һәм ачык күңелле кеше ул. Бер дә тик торырга өйрәнмәгән җан гел нидер эшләргә омтыла. Улыннан килмәгән эше дә юк әниебезнең. Бик тәмле итеп аш-сулар пешерә. Оныклары инде әбиләрен үлеп яраталар. Үзе дә әбиләре аларга гел тәмнюшкалар алып, күңелләрен күрә. Әле 5 ел гына ул лайыклы ялда. Әниебез, Раббым сине узын-узак еллар әтиебез белән тигез итеп яшәтсен. Оныкларыгызның бәхетенә куанып, әле тагын бик күп тапкыр әби-бабай булып яшәргә язсын иде. Без барысы өчен дә сиңа рәхмәтләрне укып, бәхет телибез. Тәгәри күземнән яшьләр, кайгылардан түгел ул. Әнкәемнең туган көне, яшьләрем сәбәбе ул. Өйрәттең дә бар нәрсәгә, бирдең киңәшең һәрчак. Искә төшә әнкәй назы, гөрләп үскән балачак. Күзләреңдә синең яшьләр һаман. Бу шатлык яшьләре түгелме? Әйдә инде, шатлыкка күмиең бүгенге бәйрәмең көнеңне. Синдәй гүзәл әниләр бик сирәк туалардыр безнең дөньяга. Өләшәсең бар йөрәк җылыңны, бала, онук, һәрбер туганга. Югалтулар кичерүе сындырмасын. Шатлыклар җитәрлек булсыннар. Бүген шаугыр килеп өебезгә бар туган, дусларың тулсыннар. Рәхмәтләр әйтсәк тә аз булыр. Син лайык иң матур сүзләргә. Мең яшә, әнкәем, бары шатлык белән, өләшеп, тик бәхет безләргә. Хөрмәтле Нәҗия Сабировна, бала оныкларыгыз сезне ихлас күңелдән юбилеегыз белән котлыйлар һәм бүләккә матур җыр тапшыралар. Безгә һәр балаңа рәнҗемә, көткәндә кайтмасак, кермәсәк синең кулларыңа. Җиле давылы тимәде тормышта, булганга син һаман янәшә. Мең рәхмәт барысы өчендә, мең яшә. Әнкәем, мең яшә. Җиле давылы тимәде тормышта, булганга син һаман янәшә. Мең рәхмәт барысы өчендә, мең яшә. Әнкәем, мең яшә. Үстердең наз белән, өйрәттең гел уңай сыйфатка. Онтылмай биргән һәр киңәшең, кем булып кайларда торсак та. Җиле давылы тимәде тормышта, булганга син һаман янәшә. Мең рәхмәт барысы өчендә,
яшә, әнкәем, мең яшә. Barısı içinde min yaşa nikeyim min yaşa nikeyim min yaşa. Najia Sabir kızı Хисамиддинованы 60 яшьлек гомер тантанасы белән чын күңелдән тормыш иптәше Рифат Мунирович һәм кайнанасы Зәйтүнә Якубовна котлыйлар. Яраткан тормыш иптәшем, кызым шикелле бик кадерле булган киленем минем. Бүген сиңа 60 яшь җитте. Ә мин һаман 1983 елның декабрь аен күз алдыма китерәм. Шул чак мин сине мәңгелеккә үземнеке итеп, сөекле, законный хатыным ясадым. Бер артлы кызларыбыз, гөлләребез Гөлназ һәм Гөлия тудылар. Ә хәзер безнең гаиләбез 37 ел эчендә үсте, зур булды. 2 кызыбыз, 2 киявебез, 4 оныгыбыз бар. Бу үзе улы бәхет түгелме соң, җаныкаем? Кадерле киленем, без бер өйдә яшәп, бер сүздән булып гомер итәбез. Бер кайчан да син җан әрнетерлек, күңел төшерерлек сүз әйткәнең юк. Мине хөрмәтләп яшәгәнең өчен, алда, картлык көннәрендә балаларың да сине хөрмәт итсеннәр. Улым белән тигезлектә, бәхеткә күмелеп кенә яшәсәгез иде. Хатын-кыз иренең дәвамы. Иратның бөтен тормышы нинди булуы хатыннан бәйле. Язмышыма сине миңа бүләк иткәне өчен мин мең рәхмәтле. Фәрештә кебек матур, назлы, акыллы, күңелле, ярдәм итә белүче һәм зирәк киңәш бирә белүче кешем син минем. Синең белән безнең йортта җылы һәм рәхәт. Кадерлем, юбилеең белән котлыйм һәм тагын да күп еллар шундый булып калуыңны телим. 60 яшь, ул күп түгел. Бары картлыкның яшьлек чагы гына. Шуңа киләчәктә максатларыбыз да, хыялларыбыз да күп җанашыбыз. Мин сине бик яратам һәм хөрмәт итәм. Һавадан йолдыз, алтын таулар бүләк итәлмим сиңа. Сине бәхетле итә алсам, бары шул җитә миңа. Яхшы ата да син, яхшы ир дә, без бәхетле җирдә син барга. Фәрештәләр кунсын иңнәреңә туган көнең белән котларга. Синнән күчкән яктылыктан нур сибелә тирә-юньгә. Кайгы хәсрәт күрми генә яшик шулай бергә-бергә. Ак бәхетләр сиңа юлдаш булсын, үткән чакта гомер юлларын. Онытма син, авыр минутларда сине аңлар кеше мин барын. Хөрмәтле Najia Сабировна, юбилеегыз алтын көз аенда килгән эссе көн сыман кәефегезне күтәреп, алдагы тормышыгызны бизәсен. Ә хәзер яңгыраячак җыр моңа нык ярдәм итсен. Туган көнең котлы булсын, ничә яшең тулса да, күңелләрең сагыш белән мөлдерәмә тулса да. Әй гомернең узулары бер мизгел кебек кенә, шул мизгелгә сыйдырабыз гомерне ничек кенә. Әй гомернең шул мизгелгә сыйдырабыз гомерне
яш истәлгән сайын, эх булмый калып яшьлектә, табып хәйләсен чайын. Әй гомернең узулары бер мизгел кебек кенә, шул мизгелгә сыйдырабыз гомерне ничек кенә. Әй гомернең узулары бер мизгел кебек кенә, шул мизгелгә сыйдырабыз гомерне ничек кенә. Gül beylemi kış çağında, canında nazlar gına, İleşegin alıp gilsin bəxtli yazlar gına. Ey gümürnün uzuları bir mizgil kebek gına, şul mizgilge sıydırabız gümürnün işik gına. Ey gümürnün